Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Рәсәй башкаласыннан ерак тормаган, нибары 37 километр юл булган үзен җирлектә күпләребезгә аэропорт исеме таныш Домодедово шәһәре урнашкан. Исеменә килгәндә, алай ук зур да булмаган бу шәһәрнең булай аталуы белән бәйле берничә мәгълүмати, тарихи версия яшәп килә, дуслар. Беренчесе, әлеге шәһәр урнашкан урында кайчандыр гадәттәгечә кечкенә генә авыл булган дип сөйлиләр. Бу авылда оста куллы кешеләр, йорт төзүчеләр гомер кичергәннәр икән. Аларга рус авылында русчалатып мастера Домодело дип мөрәҗәгать итә торган булганнар. Зурлап һәм хөрмәтләп үзләре. Һәм шул мөрәҗәгатьтән Домоделово җирлеге барлыкка килә. Соңрак тел тибрәтү һәм хәрефләр яңгырашы үзгәрү нәтиҗәсе буларак, аның исеме бүгенге көндә яшәп килүче, шәһәрне башкаларыннан аерып торучы Домодедовога әверелә. Икенче версия бүгенге көнгә конкрет исем-фамилиясе билгеле булмаган шәхес белән бәйле. Борынгы заманнарда имеш, моннан күп еллар элек әлеге җирлектә урнашкан елга тирәсенә бер әфәнде килеп урнаша. Һәм ул биредә үзенә яшәр өчен матур йортын да төзеп куя, гаиләсен дә булдыра. Гомер итә торгач, һәммәбез дә картаеп, дед, бабай да була. Әнә шуңардан киткән дә ахыр инде. Дом деда, Дом Дедова һәм ахыр чиктә Домодедово исеме. Аэропортлы хәзерге шәһәргә ишарә итеп бирсен. Бүген без яңа гына искә алган, аякларыбыз сушы җирлектә басып торган Домодедово бистәсендә урнашкан йортларның берсендә кунакта. Тик менә аны торгызучы бер генә дә бабай түгел, урта яшьтәге ир егет. Башкарган эшләре, үз-үзен тотышы, яулаган уңышларына күз атып сүз тотсак, татар милләтеннән булган менә дигән замандашыбыз. Бәхетле һәм көчле исем иясе Феликс Җамалиев. Әлеге йортта ул зур һәм матур гаиләсе белән чын мәгънәсендә бәхетле гомер кичерә. Әнә шулайрак башланып китергә тиеш иде безнең бүгенге тапшыру. Һәм ишекләр ачып түрегә узу. Матур итеп күрешеп сүзен тоту. Үзебезчә көй җырында сузу белән дәвам итәргә дә. Якындагы планнар әнә шундыйрак иде иң әүвәл. Әмма Ходай Тәгалә үз җайларын салды безнең сәяхәткә. Аэропорттан турыдан-туры Домодедовоның якындагы янәшәсендә урнашкан башка йорт-домына, роддомга, ягъни бала тудыру йортына таба юл алдык без. Чөнки Җамалиевләр гаиләсенә яңа гына куанычлы хәбәр килгән. Оныклары дөньяга килү хакында. Һәм бәби белән әнисен бүген инде өйгә озатырга да рөхсәтләрен биргәннәр икән табиблар. Шуңа да безнең телевизион хикәя геройларының саны җир шарында дөнья күрүчеләр белән бер рәттән тагы бер кешегә артты. Бу юлысы сезнең күз алдында, тамашачым. Кечкенәне зурлап, кунаклары да килер бик тиздән. Ходай кушып, исемен дә кушырлар бәбигә. Хәзергә кояшлы Татарстаннан булган без биредә. Игътибар белән күзәтәбез әнә. Кем вә ниләр бар? Ишек алды һәм йорт иде. Татарларга хас тырышлык һәм уңганлыгын да күрсәтеп, бакча сарае, мунча абзары да торгызылган, төрле мал-туар да булдырылган монда. Гадәттәгечә, алдынгылыкны хуп күргән, милләтебездә кабул ителгәнчә, үзебезчә бар якын тирәне таң калдырып яшиләр биредә. Ашык тәрәзәләрдән ишетелгәннәргә кулак салсаң, моңланып та әле. Син торган йортта, синең урамда, ничек кенә мин
Таныш булыгыз, хәзер инде якыннанрак диюм, зәңгәр экраннарда бүгенге тапшыруның төп геройлары Феликс һәм Дарья Җамалиевлар. Һәм аларның күп санлы балалары, оныклары, йөрәк җимешләре, ә арт якта җимешләрнең башка төрлеләре. Тәмле, татлы, бакчадагы баллы, борычлылары да. Бакчачылык өлкәсендәге тәмлегә юнәлтелгән, инде тормышка ашырылган якындагы планнарга килгәндә, быел биредәне беренче тапкыр тут агачы, шылковица үзенең татлы җимешләрен биргән икән. Нык шатландырып, бар гаиләне. Ә йорт эчендә көндә шатландырганы, һәр чак кәефләрне күтәргәне, ул әлбәттә бергәләшеп, тәмле итеп, үзебезчә сөтләп, баллап, матур чәйнек самавырлар янәшәсендә чәйләп утыру. Татар тавынын яратам, бәлешләр, өчпочмаклар, чәк-чәкләр яратам. Мы готовим татарскую кухню в основном. Мне кажется, вы уже даже я не помню. У нас, как это, эчпочмаки меняются губы дией? 3 ингредиент иде: камыр, бәрәңге, ит. Татар гаиләсендә кебек тәмле ризыклар ашайсың. Шулай бит алайса. Балаларыгызга исем кушканда ыгызыглар булмадымы? Тиз килдегезме уртак фикергә? Детей много. Рассказываю одну историю. Как показатель. Беременная. Еду пристегнутая на перекрестке. Он поворачивается ко мне и говорит: Алишер! Я глажу живот, говорю: Айрат! Он говорит: Хамза! Я говорю: Алишер. В школе я привожу, я говорю: здравствуйте. Я говорю: я вот ребенка привела. Они фамилия, я говорю: Жумали. А говорит: Алишер? Да, я завожу блондина, ставлю перед ними, говорит: подождите, а какая национальность? Я говорю: татарина. Соңгы тапкыр кинога кашан бардыгыз? Театрга. Алар менә Сочидан гына кайттылар. Сочига кадәр без театрга барып килдек. Күңел түрендә сакланган татарча спектакль. Минем иң яратканым Әлдермештән Әлмәндәр. Гомере буе шул спектакльне караганнан соң дуслар, я бергә эшләргә торган җегетләр бернәрсә теге кыйклап йөри башласалар, мен әйтәм: "Эй, яшти инде. Нәрсә инде син әйтәй? Иркенләп ятарга да бирмисең." Нинди матур татар сүзләрен искә төшерәбез. Мин сине яратам. Ярамы, Тимя, Отыр, Оша, Аузын яп. Великое словосочетание. Аузын яп. Картлыгызны ничек итеп күз алдына китерәсез? Ну, мин әйтәм, бер комнатлы квартирада 5 этажлы йортта аста собес булсын, поликлиника булсын, магазин булсын. Так себе старость, могу я вам сказать. Всех внуков не примешь, пироги печь негде. В этих маленьких квартирах маленькие кухни с маленькими плитами. Эчпочмаков не наделаешь. Нет, будет по-другому. Значит, будет вот это кресло, качалочка. Будет красиво играющий муж на рояле, какой-нибудь маленький правнук. И будет свистеть чайник. Татары любят, чтобы чай был всегда кипяток. И будет свистеть чайник. Гостей зазывать. Надо будет записать, чтобы как будто идея от меня исходила. Я же должен мужиком чувствовать себя до конца жизни. Мин шундый каты көтелмәгән сораулар бирергә яратам. Домодедованың Дед Мороз кыш бабайлары каяклары белән аерылып тора. Башкаяк, төбәк, шәһәрнекләрдән. Мин аны күргәнем юк. Кто-кто? Домодедовский Кыбабай. Уже. Вот такой. Во-первых, у нашего глаза голубые. У вашего там, по-моему, карие. А у нашего голубые. Ага. У нашего мешок большой с подарками. Как я заказывала. Поэтому нам он точно ближе и лучше, потому что у нашего точно наши подарки. Вы хотите сказать, что ваш Дед Мороз, в основном, который к вам приходит, это Феликс Фаляхович? Производство Татарстана. Самых лучших мужей воспитывают там. Из них вырастает прекрасный домодедский Дед Мороз. Тыргызган йортлардай зурдан-зур уңышлар.
якты нурлы тормыш насип етсен үзләренә. Киләчәктә дә. Бүгенге телевизион хикәяне язып булдырган, киноларда иҗади әсәр тудыручы безләрдән тапшырубыз геройларына теләкләр әнә шундыйрак. Тамашачыларыбыз да кушылалар булса кирәк. Әлеге матур уй фикерләргә. Шулай бит. Феликс мәгънәви тәрҗемәдә бәхетле дигәнне аңлата. Бу уңайдан исеме җисеменә тиярдәй сорау үзеңә. Бәхетлеме син, иптәш Феликс? Яраткан гаиләм бар, яраткан эшем бар. Мине хөрмәт иткән дусларым бар. Кеше үзе бәхетле, Үз-үзен туюы. үз-үзен тойса, бәхетле бул. Ул бәхетле. Син бигә бит әле тагын бүген аңлаттың. Мин бәхетле мәгънәсендә генә түгел, Феликсның икенче мәгънәсе дә бар дидең. Шулай бит. Ул ансы да бар. Бәхет тарата калган кешеләргә. 15 сабан туе уздырдык Домодедово шәһәрендә. Пандемияны туктаттык. Бүгенге көнгә Феликс Җамалиев Мәскәү өлкәсенең татар милли үзәген җитәкләүдән кала, урындагы ул яшәгән якындагы шәһәр һәм районнарны үз эченә алган җәмәгать оешмалары эшчәнлеген координацияләү советы рәисе дә булып тора. Бу игелекле хезмәт белән бәйле махсус бинада да булып, музейларда сыман татарның тарихына зур хөрмәт күрсәтеп, бөртекләп җыелган төрле экспонатлар белән дә таныштырды ул безне. Киләчәккә планнары хакында да сөйләде. Тәфсилләп. Алдагы сорауны үзеңә, әтиеңнең исемен искә алып, юллыйсы килә үзеңә. Феликс Фәләхович. Менә бит тарихта үзең беләсең. Феликс Дзержинский дигән көчле бер ялкынлы революционер. Куркынычсызлык өлкәсендәге бер кеше булган. Һәм аның хакында аны белгән күргәннәр, тарихчылар бик каты көчле, уңган, булган, булдыклы кеше ул дип сөйлиләр. Ә менә безнең бүгенге геройда санап киткән әлеге сыйфатларның кайсылары, ниндиләре бар икән? Үзең турында үзеңнең фикерне ишетәсе иде. Мактан әле рәхәтләнеп, Феликс. Кайчакта әйтәләр, железный Феликс дип. Шаяралар сиңа. Мөрәҗәгать итә шулай, Менә шунда мин рәнҗемим. Дзержинский әфәндедә булган, үзендә дә чаткыларын күргән нык эшлеклелек, гаделлелек һәм киң кырлылык кебек сыйфатларны ассызлыклады героебыз. Мактану булмасын дип искәртеп үзебезне. Һәм хезмәт темасын булайрак дәвам итте. Мин монда 96 елда килгән вакытта эш юк иде, стройкада эшләп һөнәрләр алдым инде. Шуңа күрә җирен дә казыган, тахта белән дә эшләгән, бөтен инструментларым да бар, бөтен инструментларым да калды, шөгыльләнә дә алам. Шуның өчен Бабыкайга бик зур рәхмәт. Модага мөнәсәбәт. Прическа, үзеңдә дә, улыңда да күрдек. Чәчнең озынлыгы Дашага бик шый. Әллә качан кырып алар идем. Юга яшь чагында шунда түгелмесең? Я, Гади генә иде. әйе. Сезнең шикелле, нормальный шикелле инем. Мәктәптә иң күп алган билгеләрне 5ләрме, 3ләрме, 4ләрме? 4ле дә булды, 5ле дә булды, 3ле дә булды. Улы малаемның туена мин чакырдым үземнең класс җитәкчесен, рус теле литература укытучысын, физика укытучысын, математика укытучысын. Бу мөгаллимләр чырашы булган бит туе түгел. Менә шуларны яратам, шулар белән язылышабыз, балалары белән кайсы белән. Без кайсы мәктәпнең мөгаллимнәренә сәлам юллыйбыз инде хәзер. 66-нчы Казан мәктәбе. Казанның 66-нчы номерлы бүген дә яшәп килүче, эшләп килүче мәктәп. Әйе, әйе. Син аучымы? Әйе, мин үзем аучы. Домодедово ягында урманнар күпме соң? Аучы. Бар. Монда пшылар да йөри, монда кәҗәләр дә йөри. Йылдызларга карап, нәрсә турында уйланасың син? Син гомумән фәлсәфи кешеме? Философмы? Әйе, мин кайчакта яратам чыгып йылдызларга карарга. Нәрсә турында уйлыйсың? Балалар турында уйлыйм, гаилә турында уйлыйм. Аллаһ Тәгалә турында уйлыйм, иң беренчесе. Хыялыймы син? Хәзер, наверное, юк. Теләкләр бар. Хыяллар Юк. юк. Чөнки алар
Барсы диярлек тормыш кашкан. Әйе, мин бәхетле кеше бит. Борынгыдан татарларның киң кырларны, дарьяларны үз иткәнен истә тотып диярсең, бергәләп тормыш корырга да безнең бүгенге герой Дарья исемле шибәрен тапкан. Таллар арасыннан Тольяттига ук барып, эзләп табып, алып кайткан алар. Һәм һич кенә дә ялгышмаган күрәбез. А вы помните такое прекрасное мгновение, когда он впервые сказал «Мин сине яратам»? Когда это было? Казань. Мы поворачивали с перекрестка. У него лежала рука на коробке передач. Он рулил машину, повернулся ко мне и говорит мне вот это «Мин сине яратам». И я так замираю, пока я думала, что делать. Он говорит, неплохо ответить в обратную сторону. Я повернулась к нему и говорю, ага. Он говорит, это ответ? Говорит, мне бы приятно услышать в ответ. И я ему сказала, что «Мин сине яратам». Ну, мы таким очень похожи друг с другом в этом. Мне кажется, вы такие два этих огня. Конечно, Я даже боюсь да, находиться да, без мы воды, машем подходить руками, к да, вам. мы машем руками, мы все время разговариваем, мы все время перебиваем друг друга. Я говорю, подожди, я расскажу, он, подожди, я расскажу. У нас все время есть о чем поговорить. Та семья, которая практически не спорит, и 3 восклицательных. Это правильно? Да, Это про вас? это про нас. Ну, мы правда не спорим. Ну, как-то... А как можно спорить, если он уже решил? Я хотел бы вам задать пару вопросов на татарском языке. Я вам задаю вопрос, и вы говорите мне, поняли ли вы этот вопрос Давайте. или нет. Дарья, син да подарок бүләк буларак барлыкка килдеңме Феликстың тормышында? Әллә инде Феликс бәхет мәгънәле исем иясе буларак килеп кердеме синең тормышыңа? Һәм язды сценарийны үзең белән бергәләп язмыш сценарийс. Это я однозначно в подарочной упаковке в этой прекрасной истории, написанной им. Но я думаю, что и так, и так. Как это? Я с благодарностью могу стать для него подарком, потому что столько счастья, сколько он дарит мне, наверное, ну, было бы глупо не принять и не вернуть подарком. Балаларга килгәндә кечкенәдән алар әти-әни аш суын пешергән, итле ризыкларын булдырган чакларда да һәр вакыт кул астында булалар. Бакча эшләрендә дә һәр чак беренче ярдәмчеләр икән үзләре. Гаиләдә. Булышабызмы нигезгә, кыяр җыярга? Да. Ярар, булышабыз. Әйдә чакырабыз нигезне. Талантларга килгәндә, Феликс Казанның 4-нче номерлы музыка мәктәбендә махсус белем алган кеше, иҗатны үз иткән татар егете буларак, рәхәтләнеп гитара кылларында тарта, фортепиано пианиносында да уйный, гармон баянында да сиптерә, үзебезчә. Безнең йөрәкләргә май, күңелләргә җай булып, аеруча хуш килгәне аның виртуоз рәвештә рәхәтләнеп, татарчаны уйнап, җырлап бирү булгандыр. Аңа кушылып, геройыбызның гаилә әгъзалары да үзебезнең милли иҗат сәнгатькә тартыла икән. Без ишеткәннәрдән Дарьяны данларлык, куллар чабып мактарлык үзен һәммәбезгә таныш алдагы җыр булды. Чын күңелдән тырышты. Без гайбәт дуслар. И туантел, и матуртел. Әткәм һәм кәмнең теле. Һәм тагы бер горурланырдай күзәтү дуслар.
киң күңелле, күп чагында игелекле ниятләрдән чыгып эш итүче тапшырубыз герой каләсендә, алар яшәгән йортта еш кына аяныч, язмыш ияләре буларак туган җирләрен калдырып китәргә мәҗбүр булганнарга яшәү өчен урын табыла. Хәзер сез экраннарда күргәннәре әнә шундыйлар рәтеннән. Украинадан Россиягә килгән Устименкалар гаиләсе. Гомумән алганда, хәйрия эшләре белән ныклап шөгыльләнә тапшырубыз герое. Сезнең игътибарга тәкъдим ителгән бу кадрларда сез аның үзе яшәгән җирлектә бөтен дөнья балаларны яклау көнендә матур һәм игелекле акциядә катнашкан, балалар белән бергәләп алмагачлар утырткан мәлләрне күрәсез. Әлеге эшне башкарганда героебызның нияте изге, теләкләре зурдан. Үсеп бу җиткәч, үз гаиләләре һәм балалары булгач, акциядә катнашучылар балалар белән бергәләп биргә килеп, тәмле алмаларын авыз итә алсыннар. Горурланып, киләчәк буыннарга сөйләсеннәр иде изге эшләр хакында дигән фикерен җиткерә ул. Җирле телевидениегә биргән интервьюда. Бакчалардагы алмаларны үзеткән тапшыру герое бу түгәрәк тәмлегә тугрылык күрсәтеп ярсың алма исемен йөрткән кунакханәсендә ачып җибәргән. Домодедово шәһәрендә килгән кунакларны шатландырып, ул инде озак еллар уңышлы гына эшләп килә. Яңалыкларга килгәндә бик тиздән биредә татар ризыкларына битараф булмаган һәр кеше милли тәм-томын авыз итә алачак. Чөнки якындагы планнарда махсус сату үзәге булдыру. Так что чәк-чәк һәм эш-пешмәкләре, бәлеш һәм кыстыбыйлары белән дә бар Домодедово халкын һәм биргә килүче кунакларны да куандырачак бик тиздән. Ходай кушса. Дини өлкәдә дә күпләргә таныш безнең герой. Мәскәү төбәгендә тоткан дәрәҗәле урыны белән генә түгел, динебезгә карата үзендә булдырган ихлас мөнәсәбәте, ярдәмчел холкы аркылы да. 5 вакыт намазын һич калдырмас, һич кемне кирәк киңәшеннән аермас, үзе ачкан шәхси кунакханәсендә дә намаз уку өчен аерым бүлмә булдырткан. Биредә кунаклар гына түгел, якын тирәдә яшәүчеләр дә еш булалар икән. Феликс әфәнде махсус операция үткәрелгән җирләрдә хәрбиләр янында да еш була. Анда бер генә татар кешесе булса да, вәгазен дә үзебезнең дугасын да ишетергә хокуклы ул дигән фикердән чыгып эш итә. Дин иясе буларак, башка милләт вәкилләрен үз таланты белән рухландыра. Ходай биргән һәр мөмкинлектән файдаланып, игелекле, изге эшләр бу. Шулай бит, дуслар. Ночи не дотрога, да будет мир вам и покой. Усните с Богом, да будет и мир вам и покой. Останьтесь с Богом. Ни белән шөгыльләнмәсеннәр дә, кайсы ел фасылы булмасын табигатьтә, без кунакка килгән йортта һәр чак татар моңагыла. Бар тирәнгә шилтрәп ага ул. Якында гына урнашкан Рожайка һәм Пахра елгаларының сулары кебек. Күңелләрне бишекләрдә сыман тирбәтеп, еш кына һәм дәртләндереп тә кайшанды. Безне кабул итүче кунакчыл хуҗалар белән хушлашканнан соң, мин Казанга юл алу теләге белән автомобильләрдән төшеп калып, якында гына урнашкан аэропортка таба атладым. Самолетны көткән арада аэропорт янәшәсендә юлбасарлар хәзинәсе, разбойничий клад барлыгы хакындагы маҗаралы легенданы, әкияти маҗаралы легенданы сөйләргә өлгерделәр миңа. Минем кебек самолет көтүчеләр. Аны хәзинәне биредә моннан күп еллар элек эш иткән, юлчыларны талап гомер кичергән юлбасар ханума Устинья Тути күмеп калдырган имеш. Һәм бу байлык әлегә тикле бүгенгә кадәр табылмаган икән, дуслар. Так что Домодедово аэропортына якынайганда, истә тотып моны, хыялланып кына булса да, бераз күңелләрне җылытырга мөмкин. Һәммәбезгә. Кошелек картлардагы акчалар кимеп киткән чакларында, дусларым. Алай да булгалды бит. Тормыш иткәнде. Хәер, мин һәммәгезгә капма каршысын. Бай һәм мөлкәтле булуыгызны
теләп калам. Мәдди һәм илаһи иҗади яктында. Күңелле яшәеш һәм бары тик бәхетле кичерешләр насыйп итсен һәммәгезгә. Язмыш тарафыннан. Һәм хәзергә хушлашып торам үзегез белән. Мажарлы хикәяләр белән магручы, уңган булган кызыклы геройлар белән очрашларны көтеп алган, үз иткән һәм ышанам, ихлас күңелләр рәсеннән булган мөхтәрәм тамашачым. Исән-сау булыгыз, янәдән бик тиздән күрешкәнгә. Бүгенге геройлардай бәхетле кешеләр, матур гаиләләр, күркәм шәхесләр белән очрашып күрешкәнгә һәм рәхәтләнеп, үзебезчә җиңел вә җайлы, рәхәт һәм уңайлы итеп, гадәттәгечә шаярып һәм көлешеп аралашканга кадәр.